Баш Википедия яңы конкурс игълан итә. Башкорт исемдәре дип аталган конкурс быел ирекмәндәр ялеп итү өчен оештырылган 3нче сара. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Башкорт исемдәре дип аталган конкурстың максаты һәм катнашу шартлары турында журналист һәм вики ирекмән Башкортстанның атказанган матбугат һәм киң мәгълүмат саралары хезмәткәре Зәйтүнә Нигъмәтиянова һөйләр. Ул бүген безнең студияла. Һаумыгыз. Шулай итеп, башкорт исемдәре дигән үзенчәлекле конкурс игълан итә хәзер Википедия ирекмәннәре. Максаты бурысы нидә гомумән нимә турында язалар? Был башкорт исемдәре инде безнең бына бөтен дөнья башкортлары курылтайы битендә быел башкорт тарихи елы дип игълан итте. Шул елның бер өлеше булып тора. Ул проект безнең күптәннән бар иде. Әмма бына ошо ел игълан ителгәч, без шул елга кушылып китеп, шундай проектты киңәйтергә булдык. Һәм быел без Башкортстан Республикасы башлыгының грантын оттык бит инде. Һәм шул 5 конкурс үтә шул грант исәбенә, һәм шуларның береһе ошо башкорт исемдәре. Ул башкорт исемдәре дигән конкурсның шарты нимәлә инде? Бына башкортларда гына кулланылган һәм башкортларга гына хас булган исемдәр, улардан кайдан килеп сыгышы, этимологияһы, ошо исемдәргә бәйле нинди топонимика бар, нинди объектлар бар һәм башка атамалар бар, шуларның барыһын да күрһәтеп, төпле бер мәкалә язу. Мәсәлән, бына мин кызыклы гына бер мисал әйтеп киткем килә. Мәсәлән, безнең башкортларда Урал батыр эпосы бөек эпос бит инде, уны барыгы белә, хәтта балалар уны ятлайлар. Һәм унда безнең иң тәүге исемдәр Янбикә менән Янбирде. Һәм Янбикә исеме кайдан килеп сыккан, Янбирде исеме кайдан килеп сыккан. Топонимика конкурсы булганда мин үзем шундый 2 мәкалә яздым, Янбикә һәм Янбирде. Ни өчен топонимика? Чөнки безнең Белорет районында Янбикә исемле елга бар, Учалы районында Янбирде исемле шишмә бар. Янбикә менән Янбирде үзе ян һүзе фарсы теленнән килеп ингән, бикә башкорт һүзе, ул ике һүз кушылып ясалган бит инде, Янбикә, бикә ул ханым яки баш дигәнне аңлата. Димәк, Янбикәнең исеме безнеңсә килеп сыга инде, яндың башлануы, яндың башы, янгә хуҗа бикә. Янбирде ул ошо янгә ян өрә, ян бирә. Гомер бирүсе. Гомер бирүсе. Һәм бына шул Янбикәгә тагын нимәләрдә өстәп әйтергә була. Мәсәлән, безнең укучылар әдәбият укыйлар бит инде, әдәби әсәрләр укыйлар. Ул бәлки мәктәп программаһында ла бардыр. Безнең Рафаэль Сафиндың матур спектакль бар Янбикә дигән. Шул исемгә кушып язырга мөмкин, чөнки ул мәкаләләр язганда бер исемде язабыз. Һәм ошо исемдән килеп сыккан нинди әйтеп китүемчә топонимик атамалар, башка атамалар бар, шуларның барыһын да күрһәтәбез. Әйткәндәй, был конкурс мәктәп укучылары өчен махсус. Төп 1 сентябрьдән башлана. 1 сентябрьдән 30 сентябрьгә тиклем дәвам итә, 1 ай, һәм махсус мәктәп укучылары өчен дип тәгаенләнгән. Әмма унда сикләүләр юк. Чөнки Википедия ирекмәнлек бит инде, унда үсмерләр дә, студентлар да, олылар да, балалар да һәм башкалар кем теләй барыһы ла катнаша ала. Әмма төп өстенлекте без укучыларга бирергә тырышабыз, мәктәп укучыларына. Әйткәндәй, бына ирекмәннәр ялеп итү өчен был инде 3нче конкурс. Шулай бит, алдагыларын әйткә төшереп үтәйек. 3нче конкурс, иң беренче конкурс безнең март аенда үтте. Ул Башкортстан тарихи Башкортстан топонимика дип аталды һәм Башкортстанга һәм безнең башкортлар күпләп яшәгән төбәкләрдәге башкорт топонимикаһына багышланды. Һәм ошо 1 ай эчендә безнең ирекмәннәребез әлеге мәлдә кайда онытылып калган ниндидер хаталар аркасында башка телдәргә әйләнеп киткән атамаларның төп үзенең атамаһын табып, шул турала мәкаләләр яздылар инде. Этимологияһын эзләнделәр һүзләрнең. Һәм ул раслау булып тора бит инде, ни өчен безнең менә мәсәлән 5 итәк тауы шатакка әйләнеп киткән, шуй башка атамалар нишләп икенче төрле Хәргәй авылы Сергейга әйләнеп киткән дигән кебек, шундый атамаларны безнең кире кайтару максатында язылган. Һәм икенче конкурс булды безнең июнь аенда, 1 ай дәвам итте. Ул 112нче башкорт кавалерия дивизияһы яугирларына арналды. Һәм был беләһегез бит инде, былтыр безнең кавдивизия яугирлары турында электрон китап сыкты. Һәм уның басма вариантлы сыкты. Уны бөтен дөнья башкортлары курылтайы башкарма комитеты эшләнеп бит инде. Һәм ошо исемлекте алып, без ошо исемлек буенча безнең әлегә тиклем яугирларның бына безгә килеп җитмәгән бөтен мәгълүматларны эзләп табып, шуны башкорт Википедиясына индерергә тырыштык инде. Килеп сыктымы бу максат? Килеп сыкты. Безнең топонимика буенча
700-дән ашу мәкалә язылган бер ай эчендә, 112 кавдивизия яугирлары буенча 500-дән ашу мәкалә язылды. Һәм уның үзенчәлеге Бу бер ай эчендә дип әйтергә кирәк. бер ай эчендә бу башка дивизия яугирлары турында мәкаләләр язылган үзенчәлеге нимәлә? Унда ошо сыганактарда булган бөтен мәгълүмат индерелгәч, онда китапта бит инде энциклопедик мәгълүмат кенә инә, ә безнең вики ирекмәндәр газеттарда, журналдарда кайда нинди мәгълүмат булган, шуларны өстәп яздылар. Улар хәтта безнең бына ошо электрон ресурста ла, басма сыганакта ла юк. Һәм ошо конкурстың тагын бер төп әһәмияте, унда мәкалә язу белән бергә безнең икенче бер проект бар, Викимедиала инде. Ул атала Викидата дип. Вики мәгълүматтар. Ошо мәгълүматтарны без махсус проектка индереп бардык. Без уны үзебезчә Викидата дип атайбыз. Һәм уның әһәмияте шунда, әгәр башка телләрдә ошо Викидатага инеп мәгълүматты үзләренең теленә күчерһәләр, улар ошо яугирлар турында кыска гына булһа, кайда туган, мәсәлән, кайда үскән дигән кебек, нинди наградалары бар, кайда үлгән, шундый мәгълүматтарны басыклай алалар. Ягъни үзебезнең геройларыбызны һәм үзебезнең йер-һыу атамалары тарихын дөньяга таныталабыз дип әйтергә мөмкин. Таныта аламыз. Бына ошо Википедияга ирекмәндәр ялеп иткән сакта һәр вакыт игътибар үзәгенә мәктәп укучыларын, уларны ялеп итәргә тырышасыз. Бына был максат нисек үзенә өлгәшәме һуң? Әлеге вакытта ул максатка өлгәшүе бик авыр дип әйтер инем. Ни өчен дигәндә, бына Википедияның әһәмиятен безнең җәмгыятьтә әле ныклап, ентекле, төпле аңлап йетмәгәннәр. Ә нимәле әһәмияте? Уның әһәмияте ул бына бушлай бирелгән майдансык. Унда укучыларны гына түгел, унда бөтен өлкә белгечләрен ялеп итәргә була. Шулык туризм булһын, шулык икътисад булһын, шулык тел булһын, шулык тарих булһын, этнография, археология, шулык хатта бына бөтен бүгенге көндә бөтен дөнья әйтәләр бит инде икътисад тотып тора дип, икътисад буенча ла без күп нәмәләрдә шунда индерә алабыз. Һәм шулай ук менә безнең райондар бар бит инде, районнарны без бөтенһендә тулыһынча язып, уны башка телләргә тәрҗемә итеп бөтен дөньяга чыгара алабыз. Ошо майданда без үзебезнең урыныбызны, үзебезнең платформабызны булдырырга тиешбез, танытырга тиешбез бер хезмәт әйткәндә. Ни өчен дигәндә, мәсәлән, менә безнең бер генә районда алып карайбыз икән, уның географияһы нисек, кайда урнашкан, халкы күпме, тарихы нисек, кайдан барлыкка килгән, быга тиклем уның икътисади нисек булган, бүгенге көндә һәм кемнәр яшәгән, яки халыклар яшәгән, шулай бит. Перспективаһы нисек, шундый бөтен мәгълүматты шунда индерергә мөмкин. Һәм уны бына йер шарының теләһә кайсы yerендә йөргән кеше, мәсәлән, шул башкортлар Америкала башка yerдә яшәгәннәр, телефонын яки нинди генә гаджет булһын, астыла бөтен мәгълүмат уның кулында була. Ул кайдалар китапханага инеп, китап эзләп суксынып ултырмай. Ягъни бүген төп корал мәгълүмат булганда, был ысынапта зур әһәмиятле эш икәнен аңларга тиешбездер. Нисек ялеп итәргә һуңлай булгас мәктәп укучыларын? Мәктәп укучыларын ялеп итүдән алда мин монда төп сыганак дип, төп көс дип күрәм. Иң элек мәктәп укытучыларына ошо әһәмиятте аңлатырга кирәк. Чөнки мәктәп укытучылары мәгариф системаһы ошоны аңламай торып, безнең алга китеш булмаячак. Уны балаларга кем аңлата, кем өйрәтә, ул әлбәттә укытучы. Һәм уларны кызыксындыру өчен дә бына без үзебезнең яктан саралар табабыз. Укытучылар шул бит тапкан сараларга уларны нисектер ялеп итәргә, ылыктырырга ярдәм итәргә тиештәр. Әлбәттә тиештәр, ул мутлак дигәндә аңлатмай, чөнки бу ирекмәнлек. Әмма бүгенге көн күзлегенә сыгып караганда, барлык укы йортлары, барлык мәктәптәр, барлык предприятие, оешмаларның эшмәкәрлеген баһалаганда, ирекмәнлек ниндидер пунктта урын алып тора. Ошо ирекмәнлек буенча ла уларга баһа бирәләр. Шуның өчен безнең мәктәптәр әгәр ирекмәнлек нимәләр эшләргә теләйләр икән, ул әлбәттә Википедияла эшләһә, ул ирекмәнлеккә инә. Һәм бuna тагын бер нимәне әйтеп китерим, башкорт исемнәре конкурсында без махсус шарт индердек инде. Хәзер бит Добра.ру дигән сайт бар. Ул ирекмәндәрнең дөйем сайты дип әйтермен инде. Ошо сайтта 3 вакансия бар. Онда социаль педагог дигән. Һәм кемдер укытучылар ирекмәнлек белән шөгыльләнәләр, яки шөгыльләнергә теләйләр, ошо сайтка теркәлеп, безгә заявка шу вакансияны кабул итеп алып, безгә ярдәм итеп, үзләренең ирекмән кенәгәһенә сәгатьтәр яздыра алалар. Шулай итеп, кемдер ирекмән була ала һуң Википедияның? Нинди талаптар бар уларга? Иң мөһиме кешенең теләге булуы. Беренчедән, икенчедән Википедияла теркәлергә кирәк.
Википедияла Ә бу катмарлымы? Катмарлы түгел. Ни өчен теркәлергә? Чөнки аноним да эшләргә мөмкин. Әмма аноним эшләгәндә һин үзеңә бына абруй дип әйтәйемме, яки ошо ирекмәлек буенча сәгатьтәрме һәм башка исемдәрме ала алмайһың. Википедияла төп талап абруйлы сыганактар булу. Абруйлы сыганак нимә ул? Мәсәлән, рус Википедияһында ул мотлак ниндидер гыйльми журналда яки гыйльми даирәләге басылган китап. Бигрәк тә улар теге абруйлы сит илдә басылган яки Мәскәү университетларында басылган журналларда һанайдар инде. Икенчесенән, ул китап менә үз нәшер булырга тиеш түгел. Һәм улар менә республикаларда басылган газет журналларда кабул итмәйләр, әмма безнең башкорт Википедияһында без үзебез кагыйдәләр индерә алабыз. Һәм шуңа күрә без абруйлы сыганак итеп барлык республика басмаларын индерә алабыз шул ук вакытта. Бына киң мәгълүмат сыганактары тиеренә мен басмалары гына түгел, радио, телевидение барлык шундый сыганактардан. Бөтен мәгълүмат Википедияга индерелергә тиеш. Без уның белән килешәбезме, килешмәйбезме, әмма мәгълүмат булырга тиеш. Әйткәндәй, бына башкорт исемдәре дигәндә, ниңәдер тәүдә мин шәхестәр, билдәле шәхестәр, уларның исемнәренә бәйле конкурс икән дип уйлагайным. Чөнки быел башкорт тарихы елы, бына ошо тарих елы уңайнан да шәхестәрдең хәтерен мәңгеләштерү буенча тагын нинди конкурслар, саралар бар? Бына без 20 февральдә безнең битендә башкорт Википедияһының форумы үтте, 21 февральдән без игълан иттек башкортлар дигән конкурс. Башкортлар конкурс. Ул айрым конкурс, ул 11 октябрьгә тиклем дәвам итә. Без аны конкурс марафон дип алдык, чөнки февральдән октябрьгә тиклем битне. Бына унда күбрәк шәхестәрне индерергә мөмкин, чөнки ул теге башкортлар һәм башкортларның тарихына башка ниндидер хынылышлы усырларда үзенең исемен калдырган һәм ошуга булышлык иткән кешеләрнең тураһында язырга инде, кешеләрнең исемен мәңгеләштерергә, улар тураһында. Монда әлбәттә безнең бурынгы шәхестәребезне, элекке шәхестәрдә һәм хәзерге замандаштарыбызны ла индерергә мөмкин. Әмма бына безнең башкорт исемнәренә кайтканда инде, ни өчен укучыларга, чөнки бына мин мисал келтердем, Янбикә менән Янбирде, уны барысы ла беләләр. Шулай ук безнең әдәби әсәрдә күпме исемдәр бар. Ошо исемдәр менән генә лә укытучылар башкорт Википедияһында исемдәр турында мәкаләләр яздырһалар балалардан, ул уларның үзләренә лә файда була, балаларга ла файда була, башкорт Википедияһына ла. Һәм безнең башкорт телен интернет киңлегендә үстерү өчен дә зур файда була. Зур рәхмәт әңгәмәгә өчен. Рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла журналист һәм Вики Ирекмән Зәйтүнә Нигъмәтьянова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.